Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Хушлашу мәрәсиме. Түбән Камалар Шеремет ауыл жерлігі башлығы һәм аның шоферын соңғы юлға озаттылар. Исән қала, янгын сөндірушілер 81 яшьле хатын кызны коткарганнар. Шәһәр автовокзалы зур яңарыш кичерәчәк. Объектны капиталь ремонтлау программасына кертү мәсьәләсе карала. Пассажирлар уңайлыгы өчен тукталышларда электрон таблолар урнаштырыла. Яңа ел тылсымчысы. Кыш бабай бул хәйрия акциясында Вафиннар гаиләсе катнашты. Үз сүзендә торучы, җаваплы җитәкче, кайгыртучан гаилә башлыгы, Түбән Камалар Шеремет авыл җирлеге башлыгы һәм аның шоферын соңгы юлга озаттылар. Владислав Никишин белән Анатолий Горбунов фаҗигале авариядә һәлак булалар. Хушлашырга бөтен авыл халкы килә. Шеремет халкы хөрмәт иткән авыл җирлеге башлыгы белән хушлаша. Чиркәү янында дистәләгән кеше Владислав Никишинны иң җылы сүзләр белән искә алалар. Әлеге вазифага ул 5 ел элек билгеләнгән. Яңа җитәкчене халык беренче көннән үк үз иткән. Күперләрне ремонтлау, юлларны салу, участок хастаханәсен яңарту башкарылган эшләр моның белән генә шикләнми. Таких еще и не было у нас главы. Андый җитәкченең әле бездә булганы юк иде. Иң яхшысы, барлык үтенечләрне дә үтәде. Замечательный человек. Кешелекле җитәкче бөтен авыл борчыла. Безнең өчен зур югалту, зур кайгы. Администрациядә авыл җиртүчесе булып эшләгән Анатолий Горбуновны да авыл халкы җылы сүзләр белән искә алалар. Кышын ул юлларны кардан чистартырга ярдәм иткән. 1 гыйнварда аңа 66 яшь тулган булыр иде. Хатыны, 2 баласы кала. Искренние слова соболезнования еще раз родным и близким. Туганнарның һәм якыннарның кайгысын уртаклашабыз. Сезгә ярдәм итәргә сүз бирәбез. Шеремет авыл җирлеге һәрвакыт бердәмлек, дуслык ягыннан аерылып торды. Хәзер безнең ярдәм бик кирәк. Тынычлыглагыз. Барысы өчен дә рәхмәт. Шеремет авыл җирлеге башлыгы Владислав Никишинның һәм аның шоферы Анатолий Горбуновның гомерләре фаҗигале юл транспорт һәлакәтендә өзелде. Владислав Никишинга нибары 34 яшь була. Үз сүзендә торучы җаваплы җитәкче кайгыртучан гаилә башлыгы иде дип искә алалар авылдашлар. Аның тормыш иптәше һәм 2 баласы кала. Түбән Камада шәһәр автовокзалы зур яңарыш кичерәчәк. Бу хакта шәһәр мэры Ратмир Биләев эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр итте. Элегрәк вокзал территориясендә яшьләр үзәген урнаштыру мөмкинлеге каралды. Әмма Түбән Камалар фикрен исәпкә алганнан соң вокзалның төп транспорт функцияләрен саклап калырга булдык. Хәзер объектны мондый корылмаларны капиталь ремонтлау программасына кертү мәсьәләсе карала, дип аңлатты шәһәр башлыгы. Автовокзалны тиешле хәлгә китерү өчен якынча 87 миллион сум акча таләп ителә. Башта планлаштырылган яшьләр үзәге Сибур-Арена янәшәсендәге буш бинада урнаштырылачак. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә каралган тагын бер мәсьәлә җәмәгать транспорты тукталышларында урнаштырылачак электрон таблолар. Пассажирлар автобуслар хәрәкәтен шуннан күзәтә алсын өчен Яндекс.Го сервисы белән килешү төзелгән. Шәһәр башлыгы шулай ук шушы көннәрдә автопаркның зур сыйдырышлы Lotus маркалы 10 яңа автобус белән тулануын искә төшерде. Моннан тыш шәһәр эчендәге маршрутлар өчен тагын 5 нифазның кайтарылачагын игълан итте. ПТПга яңа автобусларны тапшыру 22 декабрьдә планлаштырылган. Янгын сөндерүчеләр 81 яшьле хатын кызны коткарганнар. Гадәттән тыш хәл вокзал урамындагы 6 ай йортының 4нче катында килеп чыккан. Урынга килгән 63-нче янгын сөндерү части хезмәткәрләре өлкән яшьтәге хуҗабикәне аңсыз хәлдә тапканнар. Аны ашыгыч ярдәм бригадасына тапшырганнар. Хәзер янгын чыгу сәбәпләре ачыклана. Бу хакта Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе матбугат хезмәте хәбәр итә.
Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Түбән Камада Кыш бабай остаханәсе эшли башлады. Кунаклар өчен мастер-класслар, ярминкәләр оештырылды. Чарада катнашучылар чыршы шарларына рәсем төшерделәр, гирляндалар, мозаика ясадылар, собын эреттеләр. Осталык дәресләре, иҗади чыгышлар белән үрелеп барды. Шөгыльсез монда беркемдә утырмый, һәр өстәлдә эш кайный. Мавыктыргыч мастер-класслар Кыш бабай остаханәсе кысаларында оештырыла. Түбән Камаларга бәйрәм кәефе бүләк итә. Дети могут себя попробовать в кулинарии. Балалар үзләрен аш-суда сынап карыяла, имбир печенье пешерә, пряникларга рәсемнәр төшерә алалар. Осталык дәресләрендә чыршы уенчыклары, мозаика яисә яңа ел шәме ясарга, сабын эретергә мөмкин. Исемлек моның белән генә шикләнми, мастер-классларны тәҗрибәле осталар үткәрә. У нас мастер-класс по мыловарению. Мы делаем на выбор либо лошадок, вот таких красивых, либо делаем новогодние наборы. Вот уже мы сделали 2 набора, унесли, и все в процессе. База креатив индустрияләр үзәгендә яңа ел остаханәсе инде 2нче елын эшли. Мастер-класслардан тыш монда ярминкәдә оештырыла. Осталык дәресләре, иҗади чыгышлар белән үрелеп бара. Яңа елда бәйрәм кәефе Enter Media холдинга игълан иткән Кыш бабай бул хәйрия акциясында Вафиннар гаиләсе катнашты. Гүзәл апасы Рәмзия Вафина белән чыршы төбендә татлы күчтәнәчләр калдырдылар. Аларны яңа ел алдыннан Enter Кыш бабайы мохтаҗларга өләшәчәк. Бүләкләр әкренләп җыела. Хәйрия чарасында катнашасыгыз килсә, уенчыклар, уку кирәк-яракларын Химиклар проспектындагы 64А адресы буенча алып килегез. Бүләкләр 23 декабрьгә кадәр кабул ителә. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.